Xayrlı gün okuşlar. Alдағы онлайн дәрисләрдә без рациональ бакланмаларны кушарга, алырга, тапкырларга һәм бүләргә өйрәндек. Бүген шушы белемнәрне кулланып, рациональ аңлатмаларның рәвешен үзгәртүне карап китәрбез. Рациональ бакланмалар белән гамәлләр кагыйдәсе теләсә нинди рациональ аңлатмаларны рациональ бакланмалар рәвешендә күрсәтергә мөмкинлек бирә. Ә хәзер рациональ аңлатмаларның рәвешен үзгәртүгә мисаллар карап үтик. Беренче бирем. Аңлатманы гадиләштерегез. Әлеге аңлатманы гамәлләр тәртибе буенча башкарып, гадиләштерергә була. Беренче гамәл булып, әлеге аңлатмаларның җәяшендәге аермасы, икенче гамәл бүлү һәм өченче гамәл аерма. Димәк, әлеге вакламаларның аермасын табар өчен башта уртак ваклаучыга китәргә кирәк. Моның өчен икенче вакламаның ваклаучысын тапкырлаучыларга таркатабыз. Кыскача тапкырлау формуласын кулланабыз. Димәк, уртак тапкырлаучы a-2-нең квадраты. Беренче вакланманы уртак ваклаучыга китерәбез. Димәк, санаучыга a-2 җитми. 3a-ны a-2-гә тапкырлыйбыз. 3a квадрат минус 6a. Минус 6a. Минус 6a белән минус 6a-ны гадиләштерәбез. 3a квадрат минус 12a килеп чыга. Димәк, икенче гамәл. Беренче гамәлнең нәтиҗәсен a минус 4 бүленгән a квадрат минус 4-кә бүләбез. Санаучыны тапкырлаучыларга таркатырга була. Уртак тапкырлаучы 3a җәя тышына чыгарабыз. Димәк, a-4 белән a-4 кыскара, a-2 белән a-2 кыскара. Санаучыда 3a тапкырланган a плюс 2 кала. Ваклаучыда a-2. Өченче гамәл. Димәк, әлеге вакламаларның ваклаучылары бер төрле. Беренче вакламаның санаучысыннан икенче вакламаның санаучысын алабыз. Шундук җәяләрне ачам. 3a-ның квадраты плюс 6a. Алабыз 2a плюс 8a-ны. Охшаш бугыннарны, кушылышларны берләштерәбез. 3a квадрат минус 2a квадрат a квадратны бирә. 6a минус 8a минус 2a-ны бирә. a-ны җәя тышына чыгарга була. Һәм a-2-ләр кыскара. Нәтиҗәдә a кала. Димәк, әлеге аңлатманың җавабы ага тигез. Икенче бирем. Әлеге аңлатманың кыйммәте a үзгәрешлесенә бәйле булмавын исбатлагыз. Димәк, моның өчен әлеге аңлатманы шулай гадиләштерик. Беренче гамәл тапкырлау, икенче гамәл кушу. Димәк, башта тапкырлаучыларга таркатабыз.
Demek A plus 5'ler kıskara. 54 bilen 6'ны kısaltırga mümkün. İkisi de 6'ga bölünü. Hem A bilen A'ны kıskartabız. Demek sanavçıda 9 kala. A bakışıda 3 minus A kala. İkinci gamel 3A bölüngen A minus 3'ge koşabız. Әлеге cevapны. 9 bölüngen 3 minus A. Demek 3 minus A bilen A minus 3 alar kapma karşı sanlar. Minusunu J'ye dışına çıkarıp 3 minus A ornuna A minus 3 dep yazabız. Demek A'nın barlık mümkün sanalgan kıymetleri içinde әлеге anlatmanın kıymeti 3'ge tegiz. Demek әлеге anlatma A'ga beyli tügül. Әлеге онлайн дәреснең теория өлеше тәмам. Күбрәк мисаллар карар өчен сезне практик өлештә көтеп калам.